Һәр шигырьнең рифмасы булган кебек, һәр ризыкның да үз рецепты бар. Сәлам дуслар, ТМТВ каналында тәмле көрәш тапшыруы һәм бүгенге тапшыруыбыз шигриәткә багышланыр. Һәм инде бүгенге кунаклар белән таныштырырга сезне рөхсәт итегез. Минем уң ягымда менә бу иск иткеч кеше, талантлы кеше дип әйтер идем, бик күп кенә шигырьләрнең авторы. Хәзерге вакытта безнең татар эстрадасында җырчылар башкара торган бик күп хитларның авторы мин дип әйтер идем, шулай дип. Һәм инде моннан тыш ул әле безнең җитәкче дә. Җитәкче урыннарда бик күп эшләгән, дәүләт советы депутаты да булган Рөстәм Закуан. Әйдәгез, бер алкышлап алыйк әле. Рөстәм абый, сәлам, хәерле көннәр. Хәерле көн, брат. Күрүебезгә әлбәттә шатбыз. Сине безнең кухняда, безнең студиябызда инде шанып калам, бик тәмле ризыклар пешерәсең дип аңарчы. Күреп торам, менә күзлегең дә бар, язулар да алып килгәнсең, китаплар да бар кебек, алар безгә дир инде. Сүз дә юк, брат. Тапшырайды. Брат дустым, менә сезгә дим инде мин Үземнең соңгы елларда чыккан китапларымны алып килдем. Барсында шуларны, әйе, шуларны рәхәтләнеп кабул итеп алыгыз. Кыстан бик рәхмәт, бу иш китапта безгәдер инде. Әйе. Безнең музейга, безнең шәхсән сиңа. Рәхмәт. Шәхсән сиңа. Бик зур, әлемдә күптән бик күп китаплар да бар. О, мына дискларда. Да. Һәм дә шулык вакытта, мен инде менә үземнең иҗатташ дустым, Рафискә, Үзенең киндәшенә бүгенге. Рафискә шулай ук китапларымны алып килдем. Без аның китапларын. Зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт дуслар. Рөстәм абый, әле беләсеңме, беренче тапкыр менә безнең тапшыруыбызда ими? Менә уже пешергә килүчеләр бер-берсенә бүләк тапшыралар. Ти молодец. Афәрин дип әйтик әле. Һәм инде юкка гына түгел, монда так телеком дип язылган пакет, моның серен без бераз гына соңрак чишәрбез. Һәм инде Рөстәм абый үзе дә игълан итте инде аны. Миңа кадәр игълан итеп өлгерде. Ул әлбәттә иҗатта аның иҗатташ дусты дип әйтикенде без. Шулай ук бик күп кенә җырларның авторы. Аларны безнең җырчыларыбыз яратып башкара, тамашачыларыбыз әлбәттә рәхәтләнеп тыңлый ул җырларны, ул хитларны. Ләкин шул ук вакытта без әле әйтик, шагыйр булдан тыш, аның төп эше ул әле прокурор да. Шулай бит, Рафис Габдулганиев сезнең алкышлар! Шулай ук хәерле көннәр. Рафис абый дип эндәшем инде мин, миннән үзенә алырак кешеләргә һәр вакыт. Абый дип эндәшем, шулай күреп торам буш куллар белән. Килмәгән сез икән нәрсә ул, анда нәрсәләр бар шулай. Хәерле көн, Булат. Хәерле көн, тамашачылар. Минем кап Рөстәм абыйныкыннан бәләкәйрәк. Кичерәк генә. Да. Олырак та бит ул. Чөнки минем иҗат юлымда аныкы хәле озын түгел әле. Шуңа күрә менә мин дә монда алып килгән әйберләрдән нәрсә әйтеп китәсем килә. Менә минем шигырьләр китабы юл уртасында дип атала бу. Бу китап чыкты 2012 елда. Минем анда шигырьләр язылган. Менә бу ташларны җыярга вакыт дигән бу китап документаль бу чыккан иде 2008 елда. Һәм нәкъ шулай мин бүләккә алып килдем 2 DVD диск. Мысы минем юл уртасында дигән декабрь аенда Unix концертлар залында минем булган иде концерт. Иҗат кичәсе. Иҗат кичәсе. Ул иҗат кичәсендә минем җырлардан гына торган зур концерт булган иде. Менә моның записы шунда. Рәхәтләнеп, шын күңелдән рәхәтләнеп, мин моны сезгә бүләк итеп тапшырам. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Әлеге бүләкләр инде безнең музейебызда үзләренең тиешле урыннарын алыр дип ышанып калам. Бүгенге тапшыруның шартларын белән таныштырып узыйм. Әгәр дә инде күргәнегез булмаса, хәзер күрсәтәм. Менә алдыгызда сезнең ризыклар, төрле-төрле ризыклар бар. Тавык, иң мөһиме тавык, помидор, суган, хәтта ананас та бар икән, әчтергән чикләүгә сыр. Бу сезгә бик күп ризыклар биргәннәр әле бүген. Кешеләргә моны яртысында бирмиләр гадәттә. Менә бу ризыклардан бер сәгать ішінде, якынча бер сәгать ішінде, нәрсәдер әзерләргә кирәк. Я беренче аш, я икенче аш, һәм берәр төрле салат. Җиңелчә салатмы, витаминлымы, витаминсыз, мацызсыз карыйсыз инде. Рөстәм абый, әле синнән башлыйк әле менә. Сиңа бераз теге, ни бирик, фора. Нәрсә әзерлисең? Пешерә беләсеңме гомумән? Гомумән алганда... Пешергәнең бармы? Булат туган, мин билгеле өйдә пешермим. Минем өйдә инде гадәттә минем хатыным әзерли, Гөлфәния. Ну, әлеге бирелгән диләрне... Яшелчәләрне... Яшелчәләрне хәмрә тавык күшкәсен күргәннән соң, мин инде карап торганым бар, ну, шуңа күрә, бәлки сез белән бергәләп, Матур бер нәрсә пешерәбез дип уйлыйм. Шулай да нәрсә әзерләмәкче буласың менә? Тавыкны ишетәсең. Тавыкны пешерәсеңме? Юк, мин беләсем, мин тавык итне гадәттә мин итне кызгарып бик яратам, шуңа күрә тавыкны кыздырырга дип уйлыйм. Кыздырасың. Ә тавык төшкәсен? Һәм инде билгеле тавык төшкәсен һәм дә тәмле кешегә кушып инде. Һәм инде бу кадәр мул монда яшелчәләр булгач, берәр салатны без башкарып чыгарбыз дип уйлыйм инде. Сез белән бергәләп. Сау уйлытыр яме уңышлар телим һәм Рафис абый. Әйе.
Ну, тауық түшкәрсен, сені де қыздыр алмайсың. Мындаға башқа нәрсе керек, қабаттанырға ярамай. Әлбәтте. Мен ойлап тұрам, тауық түшкәрсен, ананас білән духовкада. Шыларға дейп, сыр білән. Ол емшақ та бола, сыр болға шанарда нендейдер емшақлы бола, хам ананас болға шанарда нендейдер бір ят тән бола. Яд, ләкен бик тәмле тәм була. Әлбәтте. Яд болса да. Яз бидинде безнең хәр һәм яз булгач, яз салаты әзерләй бесез. Әйе, анда инде яз исе килеп тора торган үләннәр булырга тиеш. Кыяр, помидор, борщ менә шундый рәтте белем. Бик авыр әйберләр. Конкрет безнең аяк агарда бәйләнсәк, апрель салаты исәк тә булар. Әйе, бик авыр әйберләр ясарга минем усталыгым юк. Мин үйдә беләсезме, менә. Шулай кашырга гына керәсең дип. Әлбәттә, ну, ирләрнең аның бит шундый бер вакыты була. Ну, мәсәлән, бер Илхам килеп китә. Хатынына, мәсәлән, бер әртерле бер ятны рәгай бер эшлисен килсә, күңелләргә бер мин инде иртәрәк торып сөт белән күкәйне буталып, бик тәмле итеп омлет эшләй алам иде. Ай-ай-ай. Ну, хәзер сәүдә башкара торам мин. Ну, йомырка кыздыра беләм. 10 елга бер. Йомырка кыздыра беләм. Идә мин кызганычка каршы башка бер эшләй белмим. Дачада минем беләсезме, казан бар. Мин анда пешерә беләм, хашлама бик тәмле иттереп. Һәм арчада торган вакытта мин балык ысларга өйрәндем. Кайнар. Ну, анда яраталар инде. Арча күлендә балыклар күп бит анда. Я, бик күп рәттләр мин анда балык ыслатырганны, мин шунда балык ыслатырга әйләнеп кайттым. Ну, димәк, бүген без инде тавык һәм ананас һәм сырдан бер ризык көтеп калабыз. Аңа шулай берәр исем уйлап табырга шулай бит. Әзергә карыйтырбыз, ризыкларны карыйтырбыз. Инде мин менә әле ярдәмгә киләчәк әйбер турында сезгә әйттем. Ул әйбер әлбәттә менә безнең табалар. Бик матур табалар, яңны кими торган шундый шәп табалар. Алар безнең генераль спонсорыбыз, тапшырубызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Герман технологиясе буенча Россиядә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге савыт сабаны интернет кибет аша да алырга мөмкин. Менә әле игездә Кукмара савыт сабасы бар, менә андый табалар. А? Әйе, бер Бреу бар. Әйе, бреу бар. Ну, былай булгач, хәзер полный комплект алабыз. Әйе, әлбәттә. Интернетта кресле шалт игезгә китеп тә бирәләрсез. Инде аңлагансыздыр, әйме? Зур бәхетләр сызганып эшкә бирелгәннән килә дип әйткән Бөек Габдулла Тукай. Мин күреп торам, җиң сызганылган. Әлбәттә. Эшкә керешегез. Киттек, вакыт, җигетләр. Бисмиллаһир рахманир рахим. Менә ансы дөрес. Һәрбер эшендә гомән шигыр яза башлаганда нәрсәдән башлана? Ирсам, әйдә, сырыйм әле. Менә син бисмилләне әйтеп башлыйсың, эшне әйтәр бит. Һәрбер эшне бисмилләне әйтеп башларга кирәк. Ә шигыр язганда ул ибритсә менә бисмилла дисең дә, мин шаяртып әйтәсем килми, ну шулай да менә нәрсәдән башлана эш шигыр язу. Булат ул Ирсам килә ул башта, башта темасын уйлыйсың ма аның? Булат әйтик, шигыр мин әйтерем башка чарак. Шигырны аны инде синең чаракта. Аны минем чаракта Айрым заказлардан тыш, аны шигырыны... Менә заказ бирмәделәр, дип ул әйдәп заказдан соң айрым. Әйе, шигырыны язам дип утырып язу бик авыр әйбер. Ул инде шундый әйбер нәрсә, шундый әйбер катлаулы. Ә катлаулы нәрсә? Худай тагала әйткәнемчә, Худай тагала бирә икән, ул үзен үзе туа һәм инде аны анан тиешле дәрәҗәгә җиткәсе дә кала. Шигырны да һәм җырында. Йо, ул туарга мөмкин кайда, менә син эштә утырасың, әйме? Син бит әле идә генә утырып эшли торган эшең түгел. Синең әлбәттә көн сайын иртә торып эшкә чыгып китәсең. Синең кешеләрдә эшлисең бар, кабинетта утырасың. Син кайтып та кабинетыңда да булганым бар ими? Рафсамда шулык инде ул. Әйе, ул менә килде икән. Шунда син язып аласыңмы? Есә, транспортта барганда, менә машинада барганда мы килерәм дип. Менә менә шуннан төндә йоклап ятканда. Шуннан да менә уянып китәсең. Шуннан да булат менә шуны шул минутында шул минутында килгән фикерне теркәп куйсаң, ул шигыр дөньяга туды дигән сүз. Әгәр дә инде яңадан кашандыр эш биткәчтен язып кермәләр дип уйлыйсың икән, бик матур фикерләр дә югалырга мөмкин. Ну, алайса башта килә фикер, аннан соң ул фикерне үстерәсе инде, шулай бит. Булат миңа таба кирәк булачакмы, дәйме? Һәм фәкать бары тик Кукмарда ясау. Әлбәттә. Бар ул таба безгә кыздырырга кирәк булачакмы бу? Әлбәттә. Юк, менә җылытып аласы гына була минем. Мин үзем шу бирмен. Рафсабай. Әйе, әйе. Мен инде мин шул ук теманы дәвам итәрәм, сез монда эшләгән гонорарда бразына сораулар бары бирәм инде мин. Синең менә ул процесс ничек иҗат процессы, сиңа ничек кирәк килә, каян килә, каян иңә. Син бит әле шигырь язудан тыш, сен әле җыр үзеңнең шигырьләренең көй авторы да. Мен автор башкаручы дип әйтергә кирәк әле син. Менә зурданрак кубыйга әле без. Я.
Мене ки язу нишек, шигыр язу нишек, башта ки килем, ана шигыреме, башта шигыре, ана сын киеме, синим шырапта. Нишек дәр жауап бересің екен? Білесіз ме? Нишек дәбейдер әкелек мінда. Бірінші шигырларды мен яза башладым әлі мектепте бағытты. 5-ші, 6-ші классыда бағытты. Бірінші киләрні шығара башладым, ну, где-то бір 9-ші, 10-ші класстарда да, наверное. Чөнки мен ол вақытта өнерге үйрендім. Гитарада, гитара бик популяр еді ол вақытта, біздің вақытта. Һәм енді 1991-ші жылда студент вақытта енді ол бигрәк тә популяр болып кетті. Ол жер. Йоқ, мына бұл шұғыл менім. Чөнки ол вақытта қатерлесеңіз, әгер де яғымлы яз фестивальдерінің башланған вақыты біз жиылышадырық, татар балалары ауылдардан. Түге питашоқлар да қатты. Иә, мына шунда бір-бір біз білен көрішіп, мына шунда енді біз аралаш отырған едік. Әбілай, нешік деп айтқанда, мәселен, бай бір қызықсындырған темалар бола. Мына шул тема башқа кіре, мәселен, Еш оны ойлап жүрсің енді, мына нешік кіне кетіріп шығарға мұны. Да, жырмағынасын келгенде, білесіз ме, Харбек, шынды ирақ бақыт, татар эстрадысында қар популяр поп жырлар деп айтабыз енді. Анда енді көбірек милизмдар, мыңнарға анда көбірек иқтибар берілі. Шының үшін башта нендейдер милизм, нендейдер мұң мәселен, қам аңа енді ненде болса сөзлер өрілі. Мұны шылайты бежірлар келіп шыға, әлбетті. Яхшы, енді өзіңнің бик таратып башқарған өзіңнің жырыңыз. Білесіз ме, мен өзім бас... Бүтін жырларда яқын еді, нұршыла да бик айырылшын. Йоқ, бүтін жырларда жақын деп айтып болмай, яның бары бір яқыны бола енді. Мен бір неше түрлі жыр келіп шығам менім. Жеңілірек жырлар бар, мәселен, мына татар эстрадасында жеңілірек, оларын мен беруге тырысамын енді яшырақ артистларға. Жеттірек жырлар бар, жеттірек жырлар, оларының сөздері де жетті. Күйіде ауыррақ енді. Башқарыға да керек. Аны енді әзірек халық көңіліне кірте тұрғанырақ еттерге керек. Деп ойлаймын мен. Аннан соң өзіншәлікті жырлар бар, білесіз ме? Мен өзім бик қатты Высоцкийдің ижатына ғашық кіші. Мына шундай ирақ стилде, аны шансон деп те айтарға болады. Аны шундай деп те айтарлар енді. Шундай ирақ бірнеше жырны мен өзім башқаруға айратам. Анда әлбетте аның темасы да әйбәтірек енді, анда сөзлер де бар, мәғна де бар, сұрау да бар анда, фикірлеуге нендей де болса бір мүмкіндік те бар. Высоцкийді іске түсіре-түсіре қинай бастады енді тауықтың мына бұл йұмшақ итін деп айтайық, Рафис абай, қинап бізді қыздырмақшы болды. Солай ба? Башта біразына қыздырып аламыз ба, аннан соң? Иә, жылытып қана аламыз біз анымызды. Жылытып қана аламыз. Тызлады, бұрыштады. Бұл уақытта Рүстем абай шулай ақ итіне қинамай шағына. Мен енді мына тауықтың түшкесін сүйектерінен арындырдым. Һәм енді оны қазір тұз білен һәм қора бұрыш білен бірге әйбәтлеп. Мені табак керек, срочно табак керек қазір. Көк мара табасын бірге әйбәттедігіз. Шоған көрі шоны қойсағыз еді. Майда қыздырам. Мен енді қарен белгілі бұрышыны жәрләмеймін да. Мен өзім бік яратам қора бұрышыны. Қора бұрыш білен әйбәтлеп шығарттым. Һәм енді қазір мында өсімлік майы салып, шоны Шында қыздырып, қорарбыз деген ой бар. Оңыршылар тіліп қала білсе, ол үшін бастарсақ қала, біраз бастар табақ қызып алсын. Так, мұны қар сүндіріге керек болады. Жыл біраз ғана. Сүнсін? Сүнсін. Я, біздің мұнда енді үші башланды. Қыздырға керек. Соламыз. Қазір енді әзір біз енді тауық кесеклерін саламыз. Қызған табаға. Қызған табаға. Кен салатыр мен жүр текстлары жатып мәнің, сенің көп китапларымда шықты емі, 2008 жылы ұшымыстан бірінші китап. Мен құлға әләткені шол еді, 2008 жылы шыққаны. Менің бәйе, 2008 жылы китапларым менде бар. Хәм, мұна жүр тексті жатып қайын келіп шықты, аңа мә, эстрадаға деп етек мұ, жүрға нешік кіріп кеттің жүр текстларына, мұның бұл бір айырым шырағы мұ? Мен енді кеште сөзде жоқ, мен енді шығыр еткен соң дүнияға шығардым шығырлады соң, Ильяштағыны. Бірінші китап шықты. Бірінші китап шықты менің Ильяшта. Енді әйінде жырларға келгенде, аның түп сәбішісі Ферзар Мұртазин, біздің Мишлар жігіті. Бұ анақы. Бұ анақы. Ол енді менің мұрашы бірінші шыққан китапын алғанда, жырлары язғанда, өзі біздің Сырлау Зәкешқа
Бергенде, тәмдим иткәндә, һәм инде бу мин үзем дә белмәдем бу турда. Бер нәрсә белмәдем. Беренче, значит, Салават Фатхутдинов беренче концертында минем эшләрне сразу җырлый. Аны чакырдылар инде. Җыр тугаш. Җыр тугаш чакырдылар мы анасы. Ул концертлар барганда. Уже концертлар бар. Мен дә уйлаганым менә. Юк, концертларымны ярыймы, җырласак дип рәсәт бирәсезме дип. Юк, концерт анда инде кем әйтмешли, Салаватның рөхсәт сорау кирәк түгел инде. Шуннан да менә беренче иштегезме Салаватка рөхсәт сорарга кирәк түгел. Язып куегыз. Рөстәм Запкан сүзләр. Һәм дә ки Слойт трип мин кирип киттем эстрадага. Эстрада. Мен беренче җырларны Салават башкарды. Беренче җырларны иң сәхнәгә, зур сәхнәгә Салават. Үзе алып чыкты. Аннан соң инде күргәч, бездә ул инде җырны бер сәйте. Уйлар кайта. Уйлар кайта, беренче менә беренче Визар белән үзенә чыгарган җыр Уйлар кайта. Күзләр моңсу димә миңа. Һәм Илья нашыл үш җырны беренче сезонда ук, 22-нче сезонда яның. Вот, 22-нче сезоны. Вот, шушы җырлар белән без инде кереп киттек эстрадага. Рөстәм абый, син хәзер нәрсә эшлисең бул? Тавыкларың белән. Тавыкларым менә кызып ята мен ахыр. Тавыкларың күкәй сала инде кай. Кыздырып. Хәзер мен аларга тагыда тәмдерәк булсын өчен, йомшарак китсен өчен лимон. О, әллә нәрсә беләсең? Ә, беләбез. Аса карап торган бар. Әйе, әйе. Мен лимон сала. Ике ягы кызды. Ананас дигән ни? Әй, әлбәттә, аның ике ягын кыздырырга кирәк, духовкага куйгандан соң суы чыкмасын өчен, үз парында пешсен өчен. Аңлашылды. Хәр моның өстенә куябыз әзрәк ананас. Әзрәк кенәме, күбрәк түгел менә. Йо, йо, йо. Ананасны куйганда сырысын килә шулык сорау иң беренче җырыңны кем башкарды? Менә эстрадада, эстрада кирип китү. Әй, аңлашыла, үзең өчен җырлау бер, үзең җырлау бер. Ә менә безнең артист җырчыларыбыздан кем башкарды? Кем алып чыкты зур сәхнәгә? Татарстан буйлап бик озак йөргәннән соң 2008 елда мин кире янып кайттым. Казанга. Әйе, Казанга. Хан монда. Монда без халык аңлатыйк әле күп йөргәннән соң кемдер аңламыйдыр. Күп кенә районнарда үзенең эшчәнлеген башлагандан соң инде юридик эшчәнлеген. Әлбәттә, әлбәттә. Мамадышта да эшләгән, Орчада да булган. Шимишендә дә, аннан соң Казанга. Майонез дә кирәк салып өстенә. Ә майонез дә кирәк ине. Ну, ну дигә дим. Иң беренче башкаручы кем булды? Казанга кайттык. Иң беренче җырны мине башкарды Габдулфәт Сафин. 2000 8-нче елда беренчеләрдән булып башкарды. Ул җырны ул тәкъдим иттегезме аңа, тәкъдим итеп яисә кадәр булып калган маны. Монда вакытта мин берничә кешегә тәкъдим иттем. Артистлар бит алар тоже, ничек дип әйтим, тегәзрәк үзенчәлекле кешеләр. Кемгә дорошы, кемгә дорошамы? Кемдер әле билгеле булмаган кешедән аларга да курка тегә. Аннан соң әйтәләр, ник миңа бирмәдең шундый җырың булган икән диләр алар. Берсе җырлап күрсәтә, матур иттереп тә. Менә беренчеләрдән булып Габдулфәрт, мин нишләдем дигән җырны алып чыкты. Ул бик авыр, бик озын җыр. Аны инде Габдулфәрт кенә башкара торгандыр инде. Ул җырны ишеткән бар, беләм мин ул җырны. Һәм дуэт Рөстәм Закиров белән Гүзәл Идрисова «Симбер ярда, мимбер ярда» деген жырны жырдылар бөйт білен. И аннан соң мына шул 21-нче концертында Салават алып китте дә инде, ул матур итеп сәхнәдән мактады да, и шуннан соң жырларына инде... Аннан соң жырлар... Аннан соң инде жырлар тәгәрәп китте. Салават Закиш болған енді. Олеса сіздеге фурсатан фадиалады. Салават Закиш, біз ұр рахмат, еме? Белгілі рахмат. Біз... Дебейтерге мүмкін еді. Біз аманы құрмат етеміз. Әм рахмат аңырға. Біна шойтып бізді, как Қартаймыш күндә автор буларак даштак. Иң мөһимен әйтмәдем икән. Ул сәхнәгә алып чыккан өчен. Аннан соң 2010 елда 1-3-4 җырымны Барс Медиа компаниясенә алып килдем дә. Без алар белән Татарстан ничек була? Нуклар өстә эшли баша, элемтән нәрсә? Партнерлык? Әйе, партнерлыкка төзедек киңәшнәмә. Килешү. Әйе, һәм минем 1-5-6 җырны сездә эшли торган яш җырчылар алып чыкты, һәм алардан бик матур гына хитлар китте. Раяз Фасихов, Ришат Фазлиев, Илназ Бах. Һәм башкалар, һәм башкалар. Инде иҗатта сезне Салават таныткан булса дип әйтик, инде аш-су осталыгында танытырбыз без. Тәмле крәш тапшырып, хәзер менә бу ике тавыкны дип әйтегенде мин урнаштырам духовкага. Ул вакытта без карыйбыз реклама. Біздің Рафис абайдың тауықлары кіріп орнашты духовкаға. Қазір енді салат құны асысы қалды, шылай бит. Рестам абай, сенің тауықларың енді паште әзірдей, біз мұнда соған салдық тұрап. Әйдеп фасолында азаты үйінде. Мұна
Бу музыкаль әйберне как раз бүген шундай үзенчәлекле бер бүлүде. Рас фасылгасы шуны тауык яда салып карыйк әле. Нәрсә килеп чыгар икән? Әй, нәрсә килеп чыгар икән? Без үзебез билебез моны нәрсә килеп чыгасын. Ләкин әйбәт диләр. Әйбәт. Карап торган бар. Карап торган бар. Минем хәтта ашаган да бар андый берне. Так, менә шулай тирип хәзер без аны булгатсаң да була. Булатабыз да, аннан бер кадәр, бер 5 минутка турция 5 минутта түшитсе итә торгандыр дип уйлыйм. Итәдер дип уйлыйм. Бер 10 минут тагы да әйбәтрәк була. Давай. Шулай тирип без там лекреш тапшыруында рестам вина пишергә өйрәттек. Так. Хәзер инде яланнаган булган икән бит. Юк, аның яла белә бу кеше. Тапларыгыз. Онут син моны хәзер. Онут хәзергә. Онут. Син хәзер салатка керешерсең. Икегездән салатка керешсәгез була. Мин күреп торам, бик кызыклы салатлар әзерләгәнсез. Ягез без инде хәзер сөйләшик әле сезнең гаиләгез хакында да. Мин белән менә ике кыз үсеп килә. Әйе. Ике кыз үстерә. Тормыш өчен Рөстәм абый, гомумән ул безнең инде бабай кеше. Яисә дәвәт иделәрме ничек? Бабай дигән ярата мине. Ике оныгы бар. Бер кыз бер ул үстергән, инде кызы кияүдә. Хәзер кәрмешә кызының ике кызы бар. Ике кызы бар. Кызымның ике кызы бар. Оныкларга ничә яшь? Зурысы инде Әмирә кызыбызга дибез инде, за кызыбызды бирдәбез инде. Ул инде беренче класста быел инде укый. Ә кичкенәсе Камилә быел балалар бакчасына барды. Айса күңелле вакытлары җиткән икән. Мен күңелле вакытлар һәм менә булат менә яңарак кына бер суарга багышлап язылган шигырь бар. Шигырь бар һәм әле ул җыр бур дигән мин даже ул җыр өчен эшләнгән текст. Ап килдеме текст? Ап килде. Әйдә укыйк. Ап килде. Хәле кайда булса. Кинаны изи торганда без сөйләбез инде Рөстәм кызлар хакында. Бәйе, минем гаиләм бар, хатыным Диләфрүз, ике кызым, берсенә 19 яшь, берсенә 12 яшь, шул кызым студент, беренче курста укый. Нинди һөнәр сайлады дип әйтәләр. Академия туризмыда укый, туризм буенча, ну, ул президент буенча китмәдем. Юк, әлбәттә юк инде. Ике юрист бер семьяда ул булмый. Ул бәләкәй вакытта аны булса, бер гаиләдә. Әйе, бәләкәй вакытта аны җырларга ярата. Татарстанда узган бик күп кенә җыр конкурсларында катнашты. Әйе. Әле 10-нчы елда Йолдызлык фестивалендә 2-нче урында алып кайтты. Көмеш медаль бирделәр, минем җырны җырлап. Бәләкәй кызым Гүзәл, бәләкәй кызым Гүзәл, ул 5 яшьтән бирле җырлый. Менә татар безнең Казан филармония каршында балалар ансамбле бар. Айгел дигән. Менә шул ансамбльдә җырлый, катнаша. Әйе. Менә сез музыкаль гаилә икән сезнең. Кайсы хатында җырлыймы? Шулай дип әйтергә була, беләсезме? Хатын минем яш вакытта, кыйын вакытта җырлаган, миңа кие башыкка җырлаудан туктады хатын. Нишләптер? Шулай. Гайләдә ике җырчы була моны дип. Ие, ие, ие. Шаярта мусан инде Рөстәм абыйның әзер безнең шигыре. Шуннан да менә сез әйткәнегез менә шигырь нишләп тора. Ай һәр шигырьнең темасы бар. Һәм дә бәлки үзем алып куярмы? Юк, ул инде бирелгән уже. Хәтта уже композиторына бирелгән һәм дә ки. Әйткәнемчә, менә без инде башта шул Фирзәр Мортазин белән башлаган идек хәзер соңгы елларда без бик күп иҗатта без Альфред Якшембетов белән. Әйе. Әйе, сезне яхшы беләсез, брат. Бик яхшы беләбез. Беренче җырын Ләйсән дә җырлый. Бар, бар. Сезнең авторлыкта дә. Әйе. Менә шул бу җыр якын көннәрдә дөньяга чыгар дигән белән. Өмет белән мин укып китәм. Так. Еракларда калган яшьлегебез, йөгереп кайта кебек юллардан. Гомерләрнең гуя юл башына, оныкларым дәшә яңадан. Дөнья мәшәкате онытыла, бабай диеп дәшсә оныгым. Сез бит минем иң зур куанычым, ашыкмашы әле картлыгым. Әйбәт, әйбәт, тексты яхшы, хит булачак бар. Алла бирса, алла бирса. Альфред абый язамы кие? Альфред яза. Альфред абый тизрәк язама, тизрәк чыгар, әлеге җырны инде соңгысы килә. Оныклар дөньяга килү, ул инде кешенең язмышында яңа этап, яңа чыр башлана. Ул бик тә гаҗәеп вакыт, гаҗәеп тә чыннан да күңелле һәм сөенечле вакыт. Яхшы, бирсен Ходай балаларга сәламәтлек. Амин. Акыл, зиһен. Амин. Һәм инде яшьлек талантлы балалар булып үссеннәр. Амин. Талантлы бабайлары, кебек, ну бабайлары дип әйтәм инде мин әле. Дөрес әйтәсең, дөрес. Дөрес, дөрес. Мен дөрес әйтәсең. Багылышлы. Без инде монда хәр шигърият темасына кереп киткәч, кичә бүген туган шигырьләр бардыр инде, туган. Сез шигыр сөйләшкән вакытта мин салатны ясап бетер яздым инде үзе. Булсын, без каршы түгел. Тизрәк ашарбыз. Салат минем язгы букет дип аталар. Кичә бүген язган менә шигырьләр бармы дип сорасы килгән иде минем. Нинди булса шигырьләр? Беләсезме, Булат, мин үзем язган шигырьләрне 3 төрлегә бүләм.
Беренче Лишаның, мәсәлән, беренче төр шигырьләр, алар җиңел шигырьләр, аларга көйләр язуы кыен түгел, аңа ки үзеннән үзе килеп тора. Ул шигырьләрдә теге бик артык тирән мәгънә салырга тырышмыйм мин. Җиңелрәк, әйе, менә кешенең теге нин, кайфын күтәреп җибәрә торган. Охшамнар тагы сирен, мин сиңа кайсын бирим, менә шундыйрак сиңа барам, сиңа барам, барган саен ярагая минем арам. Шундыйрак булса, ә бер төрле шигыр бар минем, мәсәлән, аларга бер ничек тә җыр язып булмый. Чөнки ул шигырьне юк, минемчә андый шигырьләр җырларга тиеш түгел. Җырларга тиеш түгел. Менә соңгы вакытта минем шундый язган шигырьләремнең берсе бар. Ул Фәрештә дип атала. Әгәр дә менә хәзер шул шигырьне мин укып китсәм, чөнки Фәрештә дигән җыр бар, минем ишеткән бар. Фәрештә, Фәрештә булышасың. Фәрештә шундый ярак рифма куялар. Ләкин минемчә Фәрештә сүзенә мин мондый рифма куя алмыйм, чөнки Фәрештәне мин башка төрлерәк образда күз алдына китергән идем. Менә ничек китергән образны хәзер укып китә үзе автор. Кояш нуры төшми бу тирәгә, гөлләр үсми сулар, сипсәңдә ниләр куып йөргән бу адәмләр, күктән иман нуры ингәндә. Әллә кайда җанның эшләрендә пыскып кына тонык ут яна, урын таба алмыйм, кичләрендә сулыш кыса күздән яш тама. Күләгәдә басып торам мин дә, эзлим күктә кояш нурларын, күрәм бер фәрештә мине миндә, миңа таба суза кулларын. Нигә диеп миндә тукталдың, сиңа кирәкле җан мин түгел, җеннәр белән мин күп буталдым, җендә адәм сиңа тин түгел. Өмет изгән идем фәрештәдән, җеннәр торган җирдә булмас дип, ашып керер бер көн ишекләрдән, төргә узар, ләкин кунмас дип. Нинди үгет алдык бабайлардан, оныкларга ни дип дәшәргә, җиңел түгел торып җин илендә фәрештәләр белән яшәргә. Бу инде сүтләндерә торган, бу инде уйландыра торган шигырь. Бу инде тормышчан фәлсәфә, фәлсәфи шигырь инде бу. Әлбәттә, бу фәлсәфи шигырьләрнең берсе. Менә борынгылар бит әйтәләр, адамның бер иңендә иблис диләр, бер иңендә фәрештә диләр. Һәм менә тормыш юлында адамнар инде гел шул иблис белән фәрештәнең сугышын күрәше буенча яшиләр инде. Ниндидер бер эшләргә аларны иблис тарта, әйдә-әйдә дип, ә ниндидер эшләргә аларны фәрештә тарта. Менә бу шундый ярак фәлсәфәрәк кеше иде. Рафис абай безнең прокурор булса, Рөстәм абай, син бит әле шундый мактаулы исемең бар. Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре. Кайларда эшләдең, ниләр башкардың? Шулай ук син безнең әйткәнемчә инде Дәүләт Советы депутаты булган кеше бит. Булат беләсеңме, язмыш... Нәрсәләргә эшләп беттең әзер син сүзләрендә. Кешене язмыш йөртә диләр бит, дәвид. Мин хәзер гәрчә мин журналистика бүлеген бетерсәм дә, инде университетны бетергән асында сразу партия эшенә кереп китеп, һәм инде 15 ел совхоз директоры булып сага туры килде. Әйе. Һәм Аллага шөкер. Күңелле булган алайсанда эш. Аллага шөкер бик төзек, матур совхоз калдырып китте мин үземнән, җимереп түгел. Вот. Ана соң инде язмыш китерде Казанга, Дәүләт Советында 5 ел эшләргә туры килде. Һәм инде соңгы вакытта бөтен безнең республика халкына бөтен төр элемтә чараларын күрсәтүче һәм дә ки ТНТВ каналында республика халкына тапшыручы үзенең элемтә чараларыша Татселеком элемтә кабасында бүген эшлим. Һәм инде менә әйткәнемчә, иҗатка кире кайдан башлаган дигән журналистика бүлеген бетерү сәбәпле дип әйтим мин дә. Шуңа әйләнеп кайттым. Иҗатка кайтарга туры килде. Язмыш шулай кире кайтарды. Сиңа менә шундай ничек бара, менә икегезгә дә сорау шундый ук. Мәсәлән, син бит инде менә концертларың булды. Сиңа да вчера шул карадым, сен шундый кеше бит инде дип. Син хәзер инде йолдыз, сине беләләр дип. Иште вчера кешене менә мөнәсәбәте үзгәрдеме менә? Сез сәхнәгә чыкканчы, җырларыгыз чыкканчы, үзегез чыкканчы дип әйтик. Һәм чыккач менә җырларыгызны башкара башлагач, юк сез сүз дә юк. Ул инде безнең коллектив бик зур. Безнең инде 5000 кешелек коллектив республикада. Күргән бар. Ну инде сүз дә юк, ул иҗат бит инде ул аны иҗатның шул ягы бар инде. Әйе, авторлар өчен ул инде чыга менә халык каршына, ну ул бердән җаваплы бик тә. Икенчедән сүз дә юк. Чыннан да
Салават болуп, Салават өзү сенин жырларын бик көпле башкара экен. Менин 20 артык жырларын башкарабы. Ошон күнү айтып калып, бирөөгө айтым эми бүгүн. Ушул айтып калдым. Хам экинчиден эле биздин ижатты дүйнөгө чыгарууда ушулай сиздин компания, Барыс Медиа компаниясында үлүшү болду. Чөнки бүтүн жаңы жырларын, жаңы жыр программасында алар инде халыкка жеткен баралар. Тартимди барасыз. Улаклап инде Барыс Медиа. Һәм инде Барыс Медиа үткәрә торган татар жыры конкурсында 2012 елда минем якташым Зәйнәп ханым фахты белән иҗаткан жырыбыз лауреат булды. Һәм Алина Сафирова белән 2.5 узган ел инде Барыс тәҗрибәчебезнең Илназ Бах белән Шуайып Алинаның тагы 2 жыры. Татар жырында. Нинди оңышлы жырлар болып чыккан, а? Лауреатлар булдылар ай. Ну, Рафис абый, жавап итеп нәрсе айтабыз? Күбләсез мин нәрсе дип әйтерим. Мин бүген көндә шагыйрьләр арасында иң яхшы ни прокурор? Ха. Прокурорлар арасында иң яхшы шагыйрь. Бәле. Җавап шундый булды. А, яхшы шулай да шагыйрьләр дигәндән сезнең битендә бала чактан барыбер ул вакытларда әле хәзер менә шигырь укучы яшьләр мин белмим, бик алар аз кебегрәк, әмма ул вакытта бит безнең телевизорлар да юк, компьютерлар инде юк та юк, ул мин мобиль, әкәрәзе, РНТ, телефоннар алар әйткән дә юк. Ул вакытта бит барын чиктер әдәбияткә күбрәк тартыла иде яшьләр. Менә аның Рөстәм абыйның әле Әнисә гомер буе китапханада эшләгән кеше. Менә шуннан да Булат бу инде тагы бер үзенчәлекле бер бер нинди ул Изатка кирип китүендә әниемнең өлеше бик зур дип саныйм. Һәм дә ки ул гомер буе менә гомер буе 60 елга якын бер авылда китапханада эшләгән кеше билгеле инде һәр мәрхүмә. Һәм ләкин аны райондашларым һәм авылдашларым бик зурлап ул эшләгән китапханага аның исемен бирделәр хөкүмәт күләмендә. Хөкүмәт карары белән. Бүген инде Азнакай районы үчәрләвендә Ринза Закиров исемендә китапхана дип йөртелә ул эшләгән китапхана. Игътибарга лаеклар. Әсәрсем килгән сезнең кумирларыгыз менә кемнән? Кемнең иҗатын бик якын сезгә шагыйрьләрнең, безнең классик шагыйрьләребезнең. Сез беләсез менә нәрсә? Кемнән үрнәк алып иҗат итәсез? Татар шагыйрьләрдән миңа бик каты иҗатлары мине кызыксындыра Зөлфәт Хәкимов. Ул кеше буларак та Кызыклы шәхес буларак. Әйе, шәхес буларак та. Ә инде мин әйтеп уздым инде рус танты карасак әгәр дә. Высоцкийның шагыйрьләре. Әлбәттә, Высоцкий. Есенин. Акуджава, да, Есенинлар инде алар халыкчанрак, алар үзенә бер төрлерәк. Ә соңгы вакытта мин төрле шигырьләр белән кызыксынам. Үземә ниндидер бер яңалык табам икән, бер яңа темамы, яңа төрлерәк стильме, мәсәлән. Менә узган ел ахырында гына бер яңа җыр килеп чыкты. Агы үчтем синең кулларыңнан дип атала инде. Аның исеме шундый бик трагичный булды. Но Илсаф аны үзгәртте сихрле мәхәббәт дип. Ә менә ул җыр, ул шигыр минем килеп туды. Мәсәлән, башка шигырны вот укыганнан соң темасын алды, да, мәсәлән, бик матур килеп чыкты шундый. Яңалык булса, минемчә, ниндидер яңалыкны кертергә кирәк. Кертергә. Әрсен абы, синнән әйле. Сәрем шул сұрауны барыбыр бейдем? Әйе. Шынан да мұна... Кім шығырын ұқыбысы мұна? Ох, мұна шының көбік яғырға иді. Мұна ол бікті белгілі сұрау бік қызықлы. Мен ендігі яштан өк Тоқташының шығырларына ғашық едім. Тоқташының... Оның шындай біз бүшіл Тоқташынан ауылды өске бағайлар енді. Мұқамай. Әйе, мұқамай. Мұқамай шығырына әм башқа шығырлары аңшы бік көп шығырлары. Һәм бүгінгісі күнде енді біз енді шағырлар білен дайыми әлемтеді, мен енді язушылар едірәсінде бүгін шылай өңі өкілі біліп тұрам. Мен өзімнің Яқташым Марсел Галиевнің ижатына, шағыр боларақ та, прозаик боларақ та, аның ижатына белгілі бік зор құрмет біле қарайым. Һәм шоу вақытта мен атыр келді, зор мәктеп өтерге Туфан абый мин нөлем белән, Разил Вали белән, Роберт мин нөлемнәр белән дәүләт советында бергә эшләргә. Менә ул минем өчен бик зур мәктәп булды. Инде димәк аларга да рәхмәтең бар. Сүз дә юк. Сүз дә юк. Инде безнең тапшыруыбызда сезнең туган яклар турында да бераз бер-ике сүз сөйләмәсәк дирәс булмас иде. Менә Азнакай ягы, Ап-Ас ягы сез А хәрефне районнарыгыз да башкана бит. X2 якта булса да. Ну, Азнакай ул мен бик күңелле ягы инде менә дә ул якка тиге.
Киев, ул яқын Киев, е? Е, е, е. Бик қызық, бик күңілді яқ, бик қунақшыл яқ деп етеледім мен. Е? Сізде жоқ. Кішілігіні дүниеда яшату үші, хам енді аңа илхам беру үші, ол енді туған жоқ. Туған негіз, хам туған яқ, туған яқ. Қойтырға тұршабыз. Қойтырға тұршабыз. Ауылда сіңлім яши, туған ауылда. Түп йортыбыз әлі біздің, ол түп йортыбызның қарап тұралары кеуіле бірге. Ол шуай біздің Аллаға шүкір, айы. Аллаға шүкір. Әйінде районға келгенде, мені бүгін Азнақайында сізді ешпасы болады. Азнақайының дуана бейдінде еліктен кейде. Но соңғы шырларда бір қазар өзгерістер болған айы. Әміне соңғы йылларда районға яңа құжа келгенш, Марселіз Бариш, біздің Азнақайымыз Қобаттан яңа үрлерге аулай, бүтін тормақлар бойынша да. Біз енді шуңа сүйініп қойтабыз. Әлімен әшіші күндердегіне яқташылар білен бік көлемні, бік мотор зор ұшырашу болды Әлмет шәрінде. Әлметті яшау үші яқташылар білен. Мен әшімді Аллаға шүкір туған яқ білен Әлімтелерін үзмейбіз. Әйінде, мен білем, Рафис абай ұйыштыра түрлі шараларда, анда хоккей турнирларыда ешітіп білем мен ұйыштырғансыз екен деп, бұл Апас районы Бұлғайыр ауылында бе? Ғымен Апас районында ұт кересі маңы глобалі, неші керек мені сізді ұл яқты? Білесіз ма, нәрсе айтар керек, біріншіден 2006 жылда мен Апас яқташылық жәмғиетіне барып кірдім. Ол Қазанда шылап келе, 15 жылдан берілі, хам бұл жәмғиетті шылай башылағаннан сон, мен туған яққа қараш бүтірінай башқа түрлі болып кетті. Мәселен, біз бек зор семияда туған, мен 7-ші бала семияда... Еш апасы, еш абысы бар. Алар бүгін күнде ауылы күшілерінде. Біздің ауылда түп үртіміз бар, түп үртіңде менің ауы тұра бүгін күнде. Бек мотор ғайдалары білен. Тұралар-алар. Біздің бәлекейден, ұня бұскен, шынды бір шеремнік бар. Біздің үй қаршындағын ал. Біз енді мені бірінші қияш қарғы башылағаш. Шында шығып тұп дебәдірек, өнедірек, қам шулырыны тегізіліп, біз әнда ясадық спорт майданшығы. Спорт майданшығы аның футбол ойнарға мүмкенлікті баранда, волейбол ойнарға да, қам қыш күнлерінде хоккей ойнарға да мүмкенлік бар. Бірнеше тапқыр, біз әнда өзірдіқ турнир балалар үшін. Мен өзім спортны бек яратам. Хоккейні мен өнім бәлекейден алып. Біз бәлекей бақытта қызғанышқа қаршы, андай таяқлар да еуғы. Андай кәшекәлер де еуғы. Ағаштан ғаясап. Біз енді итікке... Имір аяқ, ұра. Әйе, жек біле бейлеп, нақшылай айтымын едір ек. Емін ол бақытта бек қаты қияланадыр ек. Міне қашан да болса, міне шылай айтып ойнарға деп. Қамшындап та қар бейт ұзаманалар өзгерді бейт енді. Керекті бітінісі амуниция бітінісі бар? Әлбетті, мен әлі бірнеше мәктеп балаларына нәқшіндегі амуниция апайтып таратып, алар да шын хоккейстар кіп өнеділер. Яқшы. Барды қылған изге ғамәлдәріңіз өзіңізге әмінгі білен әйленіп қайтсын. Әйінде біз изге ғамәл башқарушы біздің генерал спонсорымызға рахметлерімізді білдіріп, қабаттан әйтігелі мені әлігі табалар, алар бар сібәп, біздің тапшырубызның генерал спонсоры Кукмара Метал Сауд Саба заводы ашық акционерлік жәмғиетінден. Кукмара Сауда маркасы уақыт білен сыналған Сауд Саба. Герман технологиясы бойынша әресейді жетештірілі. Әлі ұңайлылығы үшін әлігі Сауд Сабаны интернет кебет ашада алырға мүмкін. Рестам абай, мында біздің сыңғы штрихлар қалды. Әйе. Нәрсе келіп шыққаны, нәрсе пішкенін енді білер біз бірнеше минуттан әзірге реклама. Нихаят, дұстар, біздің бүгінгі қунақларымыз, күрешшілеріміз, шағирлеріміз, үлімтәші шағирлеріміз, прокурор шағирлеріміз әнді әзірлі бітірді өзілерінің ризықлары. Хәмалар мен әлбетті сыйларға әзір. Я, қойсығызныңынан башығыз. Мен дегустациясым да, қабіргіз жинді, екіншіге сөйіп, жинді деп қайтып кете. Шайыртам әлбетті. Ну? Я. Рустам абай, қабаша, әлбетті. Тегіна бұл моторырақ айтып көріне. Рустам абай, сен... Бек қуатын салат болды бұл, ауызып қар әлі. Сен бек қуатын ясағансың, мұны тұрмыш шешеген курсасына. 8-ші мартқа елді әзірледеші. Әзір, қазір енді мұндай опыт. Қар әлі, моторды бізеген бейті, тұрышқан, апельсиндарын кесіп мұнда. Аңса закусқа. Ашылаймын. Қошарлық.
Рахмат жапсызыга. Бигер сам бит тамле тамле. Рахмат жапсызыга. Бик тамле. Бик тамле болган бо? Так. Яса яме. Һәр атна, ну, атнага бер булса да яса. Атнага бик витамин. Булар инде ойга бер хәтер дигән. Менә булса шул тиге гаҗәеп. Бу тиге гаҗәеп тавык инде. Гаҗәеп тавык фасоль белән. Бу музыкаль тавык булып чыгарганнар булса. Мин алса бер кисәк тавык, бер кисәк фасоль. Ие, ие. Һәм хәтта гарнирын макарон да әзерләп. Хәтта ул да алгырдык. Барама. Булган ба. Амин. Бигрәк тә укробы шәп үзгәргән. Шәһәрдә. Мисалы. Бик әйбәт бик йомшак, хәтта әйтәм, менә бу фасоль. Бик йомшак. Һәм шундый шәптән биреп тора. Амин. Амин. Бик яхшы билгеләр сиңа, бик яхшы билгеләр миннән афәрин сүзегенә. Һәм инде китабыз дустыбызның прокурорның ризыкларын. Йә. Нәрсә килеп чыкты безнең монда? Беләсезме, ни? Тамашачыда дөрес фикер булсын әле. Дөрес булсын. Прокурорлар ашыгына белә түгел, пешерә дә белә икән дисезләр. Шуның өчен монда менә тавык түшкәсе ананас белән. Әйе. Гарнирга диге һәм нәзерәк кенә яшел үлән. Яшел үләннәр. Язгы. Яшел үләннәр. Алды дип барабыз. Ә салат? Башта салаттан башлыйк әле. Салат. Салат язгы букет дип атадык бит инде без. Кыяр, помидор, болгар борычы һәм әзерәк кенә сельдерей. Сельдере де бар. Сенекен айырмалы бұлар, ғай. Сенекенде бит сыр бар, ананас та тұрған. Мұнда ананас жоқ, мұнда сельдере білен. Мұнда фишкасы сельдере. Фишкасы. Білем мұсам. Сельдере сіздер әуізім. Әйбәт, бік тәмлі. Мен ашады. Язғы букетіңіз ұңған. Рахмет. Амин. Әмінде. Міне бұл. Духовка да пешкен. Тоук тушкесе. Эй, тушкесе. Пожирный мастер экен. Ананасы не шек... Эй, тип тарам на ананасы азарек кене? Мин мында дейп. Мен ананасы элегіп жетмега не? Мене. Мене. Исип кеш. Шеп. Не абиг ишады. Ну, деге деге инде о. Кутайда да деге, бізді да деге. Шоу кура мен тип ризыкны қалап қарадым. Иә, нәтиже шығарға уақыт жеткендер деп ойлаймын. Қазір енді менен күтесіз, иә. Мұнда мен тіге бик қатулы мәселе қаршында қалдым. Мен башта ойлаған едім, қарап тұрмын. Башта рисап айттым, мен пішіре білмеймін болады, мен сонда бірнәрсе әмәлдермін деп емес. Қарап тұрдым да, Рустам абай сынынан финишқа жеткенде газға басып, біразына кете бастады бит аға, чөнки мұнда бик мотор тіге дизерген. Ананаслар, біздің тіге Азнақай районда өскен ананаслар қыстырып, сырларында тұрап, өзі де шаққатты өзінің ұсталығынан. Әмінді міне бұл тауыққа әлегі фасольдарыны істеп, бір не қадар істінлік білен ғана елімен әлбетті. Шынке әлімен бүгін мен пішіргенім де ек дейді. Шыларың барысында есепке алсақ, бір не қадар істінлік бере бізіндер санымыға шылай бейді. Мұнда енді Рафсабада келішір деп өлем мен барыста шылайық бік тәміне, мен бік шады екізінде резықлары. Шылайда Рустам абайға енді біз істіндік береміз. Әм, бірінші орын деп әйтейік әлі, шынапты. Рустам, бік зор рахмет. Шоқ қаттырдың, білесің ме? Мұның қатты күтмеген едім. Менде күтмеген едім. Шындырсың әлі. Жоқ, менде күтмеген едім. Бік түгел, өзі де күтмеген едім, өзінден шоның қатты ебірді. Рахмет. Рахмет, рахмет, Рафис достыма. Рахмет. Қай бірге көрістік, біргеліп пішірдік, біргеліп пішірдік. Біргеліп пішіріп, біргеліп мұнда кеңесшілесіп, барлық істеген іштің енді нәтижесі де. Оларға тиісті бөлім мен бик дұрыс һәм бик ғәділ. Ол да болса біздің жаратқан спонсорымыз Көкмара Метал Сауыт Саба Зауыды ашық акционерлік жәмғатынан сізге естелікті һәм бик керекті бөлектер. Ол бөлектерді біз сізге бик тілеп тапсырамыз. Әлігі табалар, Рустам абай, сен тауықты ғана түгел, сыр итінде, үгіз итінде, күрке итінде пішіруге, қыздыруға ярдәм итсін, яме? Амин. Һәм әлбәттә инде ғаиләңне, балаларыңны, ынықларыңны, ынықларыңны гылавнай. Рахмат, рахмат. Рахмат, амин. Һәм шулай ук шундый ук истәлекле бүләк Рафис әфәнде инде сезгә тапшырып, шулай китеп калабыз. Безне чакырырсыз кунакка дип бик мактадыгыз. Дашыгызны инде килербез, пауз итербез сезнең ризыкларыгызны анда җәйкене. Егездә инде якыннарыгызны сыйлагыз шулай әлеге Сауыт-Сауыда қыздырған өзіңіздің кулинар шедеврларыңыз білен. Рахмет, бізге.
Әне достар, сіз бүгінгі рецептларыны тіге есәбусе әверқасында көріп үлгірмеген болсағыз, язып үлгірмеген болсағыз, оларының барысында оқи алырсыз Ерек Майданы газетсіннан. Ене тапшырыбыз ақырында Собулашыр алдынан бар бір сізге бір берем әйтемейін демен. Сібетінде шағырлар алар гіл рифм білән ішіткелер шылай бі? Туркеле енді? Туркеле. Міне, тәмілі күреш, ненде рифмалар туркелер есізді? Е, мұнда біраз. Тізгіне. Тәмілі күреш, болсын сірдәш. Болсын сірдәш, тәмілі күреш. Тапшыруы тәмілі күреш. Күреш, пішірушісі біләш. Рахмат, рахмат. Ол яқтан бірінші орын сөр апсабы сенеке. Менде ойлағаным, Булат, бұлма бір қашан пляж деп айтырсың деп. Рахмат. Енді достар, бүгінгі тәмлі күреш тапшыруы ақырына яқынлаштып, сізге ініңізге мотор яқты тілектеріңізді еріштіріп қаламыз. Әлбетте, ашларыңыз тәмлі болсын, тәмлі ешік, тәмлі ашық. Сау болыңыз.